шаманизм в Якутии проблема, тема очень актуальная, есть и будет, наверное, да. Некоторые пишут, что шаманизм это религия, некоторые это опровергают, что шаманизм это не религия, значит, да. Но здесь классика тоже в шаманском представлении, костюм шаманский. Есть вот эти вот животные тотемные, да, но иногда они, смотрите, вот тут практически крокодил. В Якутии нет таких животных, ну явно крокодилов не было, да. Вот. Считается, что это животные там нижнего мира, те, которые помогают вот именно работать шаман. Если говорить о шаманизме самом, есть черные шаманы, есть белые шаманы. Опять же, эта теория опровергает, считает, что белых шаманов нет, есть только черные шаманы. То есть вот представитель черного шаманизма, а белые шаманы это алгощиты, которые проводят алгыс, например, на Усехе, да. Но при этом алгощит он лечить не может, он как бы благословление только дает. А лечат как раз таки черные шаманы. Якут саха китаплары сатыла менә монда. Мине кызыксындыра якут телендәге, саха телендәге китаплар. Менә монда шаманнар турында кешеләрне якут гореф гадәтләре дип әйтим, инде тәңришчелек буенча дәвалау китаплары. Менә бу киштәдә рус телендәге китаплар да бар. Дәвалыймы дип сораган идем, дәвалый дип әйттеләр. Һәм менә миңа шунысы кызык тоелды, мондагы бәяләр 197, 616, 71, 506, 539, 649 сум. Түгәрәк бәяләр юк дип әйтергә дә була. Юк дисәң дә була инде. Аз ни өчен дә шулай дип та куйганнар бәяләрне. Һәм менә монда мәхәббәт турындагы китаплар икән бу киштәдә. Менә монысында таптал мәхәббәт дигән сүз ди. Кызык сүз әйме менә татарчага карасаң таптал мәхәббәт дигән сүз. Монсы мәхәббәт көче, таптал күһә дигән сүз. Мария Федотова Нулгынат язган. Ә монысы агулы мәхәббәт икән. Сүлүһәннә таптал агулы мәхәббәт. Монда сюжет буенча агулап үтерәләр ди инде. Шундай бәхетсез мәхәббәт дип әйтергә була инде. Ә монысы бик көчле мәхәббәт турында дип әйттеләр инде. Ду көр дигән сүзне үзләре дә бик аптырап, гаҗәпсенеп кенә тәрҗемә итә алмыйча тордылар. Менә монысы якут телендәге мистика, куркыныч китаплар дип әйттеләр. Мәсәлән, менә бу иле барбаттар, минем аңлавымча, алар әйтүенчә инде өрәк дигән сүз икән. Менә монда куркыныч шундай кызыл күзле. Монысы да шулай дип әйттеләр. 151 сумлык китап, Саха Сирин. Юка гына китаплар, китапларны алалармы дип әйткәч, алалар дип әйттеләр. Монысы инде теге якут теленең төрле һөнәрчелек өлкәләре турындагы китаплар. Менә монысы балалар китаплары. 82, 429. Менә шушындай айылба, азбуката. Нәрсә икән аңлашыла инде. Әйме. Монда китаплар. И еще у нас икра без борт есть. Этот наш балаган. Это что? Это камылек. Чаран наш. Якут уеннары бар икән менә шушындай. Менә бу кеше чүп китмәскә тиеш. Менә шушындай агачларны чыгарасы икән. Якут милли киемнәре. Менә монда шушындай аяк киемнәре. Бу ат кылыннан дигән. Менә шушындай киеп йөрергә. Бик кыҗидыр инде бу. Моны кисәң, монда шул кадәр каты шәнчик, кыҗи шул хәтле каты. Моны ничек киергә кирәктер, моның аягы тимер булса гына. Бу минем белүемчә яман көчләрне куатырган ат кылыннан ясалган әйбер. Менә монысы инде теге ажгырунный җиннәрне куатырган кыллар. Монысы белән бер кылсаң, бүтән килми инде җиннәр. Bu beyelləri də qıybat dura. Musu qubuz, humus, yaxud nıqı.
Мұсы бубен 18 мыңға. Якут Совет әдәбиятына негіз салған Платон Аюнскийға хайкәл. Ол Орджоникидзе майданында, Якутияның үзәк майдандарының бірсінде, менәді Якут театры, Саха театры, менәшінде ол һәм менәді Платон Аюнскийға хайкәл. Ол Совет власты орнашқаш Якутияда мәгариф министрі болған кіші һәм Якут Совет әдәбиятына негіз сала. Мұнда күргәзме ашылырға тиеш қазір. Һәм күтілі оның ашылышы, ресми ашылышы деп әйтегенде. Алғысшыт деп аталған кіші ол yola uzdıracak. Мұнда yumuşkalar koyulған, şu yumuşkalarga uttırtıp onda ana aşatacak, utunu aşatacak деп әйтегені мұнда қимақ һәм май тағын нәрседер әзірләп қойылған, шуларны утқа ырғытacak дейді. Kallan seçimin tutan turakçı, yüz katıyasta öldükmeye kallan yürütüttü görüntülenen gösterdi, yürüyücü höböykü, bu silistin silinyen algısta hakikaten arayana aldırılan bir şara başlanıp bitti. Şu şara başlanır aldığından bundağı şara yaxşı başlansın için təngirçilik yüzünde deyip eyteginde otqa kurban getirirler, kıyma aşatalar, at kılın yandırırlar. Есть, например, дух леса Баянай, есть дух огня. И у якутов как-то уже не то чтобы прям такое верование есть с каким-то там системой, что есть высшее божество, там какие-то... Такое, конечно, есть, но в бытовом понимании все-таки люди вот постоянно при любой ситуации, если что-то меняется, там, например, въезжают в новый дом, то они обязательно кормят дух огня, чтобы им в этом доме жилось спокойно и хорошо. Дома всегда было тепло, всегда была еда, и чтобы было счастье, так сказать, в доме. А мужчины, когда едут на охоту или рыбалку, тоже всегда просто рука сама тянется покормить либо реку, либо огонь. Если даже тебя никто насильно это не заставляет делать, с возрастом как ты к этому сам приходишь, потому что так делали твои родители, так делали твои предки, дедушка с бабушкой. Analar
Hatta anan kudu. Национальную одежду продают в основном летом, в течение месяца, перед праздником СФ национальным нашим. Они вот продают на год вперед, потом целый год просто пассивно свет работают, иногда приходят работать, иногда нет. У каждого есть национальная одежда дома. У каждого. Ну, сейчас, скорее всего, в последнее время, молодежь другая пошла, да? Нашего возраста в основном на СФ ходит, а молодежь сейчас особо сильно не интересуется этими национальными нашими. Почему? А язык все знают? Да, конечно. Ну, есть маргинал, конечно, у нас тоже, не без этого. Менә бу әйбер бал турмас дип атала. Моны Казан базарында күрә алмыйсың. Һәм нәрсә икәнен дә күргәч аңлап та бетереп булмый. Бу әйбер балыктан строганина ясар өчен кулланыла торган әйбер икән. Монда балыкны куясың, башын монда куялар да һәм балыкны булай кисеп пешерәләр пычак белән дә телемләп коткан балыкны турыйлар, строганина ясыйлар инде. Берешь и вот так сметану забиваешь, чтобы у нее сливки сделать. Ну, вчера не делаешь, она вот такая, и она сбивается наверх вся. Бабушка постоянно так делала. Потом, когда поднимаешь, так, сбил, тут остается такая сливки, такие вкусности. Это дают самому маленькому в семье, чтобы он взял, слезал. Как это по-якутски? Утык. Атык. Атык деген әйбер. Яшен соққан ағаш фотерны чистартыр өчен кулланыла деген аның йомычкалары. Яшен соққан ағашны. Якутскида урам җыештыручы гына шушындай һәйкәл куелган. Авторлары Марина Рожина, Михаил Чащасов диелгән. Мондай юан итеп киенгән кеше. Монда башкача киенеп тә булмый инде, билгеле шулай җылы итеп ул киенгән. Ир кешеме хатын кызмы икәнен дә белеп булмый. Менә шулай күрсәткәннәр. Дворник шундый үз эшен эшли, аның кем икәнен без белмибез дә. Һәм бу күрсәтелгән менә аның йөзе дә күренмәй. Аның башлыгы тирән киенгән, якасы күтәрелгән, әмма йөзе бөтенләй юк. Шулай күрсәтергә теләгәннәр без үзебезнең урам җыештыручыларыбыз белән белеп тә бетермибез һәм алар да тыныч кына үз эшләрен эшли дә, тегечә эшләп йөрмиләр. Менә монысы кичке аш. Бу Болон итеннән токмашлагаш, менә бу болон ите. Олень булып чыга инде, оленина. Менә монысы елкы ите, бәрәңге белән. Бу сандал дигән әйбер, моның эчендә фарш, елкы ите, менә фарш. Монысы кабартма ипи дип әйтеп була инде. Һәм бу морс монысы. Менә бу шын Сибир тайгасы. Минем тайга күргәнем юк иде. Орманны бик яратсам да. Карагайлар үсә менә монда. Булай карап торганда бер дә куркыныч кебек түгел. Әмма монда бар ди. Аюлар, бүреләр һәм алардан да куркынычы росомаха. Росомаха кичкенә генә булса да, ул һөҗүм итә ди. Кемгә булса да инде. Теге куркып тормый ди, аюга да һөҗүм итә ди, нәрсәгә булса да, кешегә булса да һөҗүм итә ди. Һәм силәүсен рис булып чыга инде. Ул кешегә һөҗүм итми, дөрес. Әмма монда болоннарны, атларны каһарли икән. Ул бит инде мәче. Шулай булгач ул теге сразу муенга гына ябышады инде. Тышканны эләктереп алган төсле. Агач башыннан әнә сикерә дә. Менә бу мамонт. Алты тонна булган ди менә бу. Авырлыгы 3,5 метрга кадәр җиткән. Йөклеге көнне ашаган ди 300-400 килограмм ризык. Күз алдына китереп карагыз. Менә бу торналарны күргәч, Фирдүс Тямаевның җыры искә төште. Мин бит ялгыз торна дигән. Менә булар ялгыз түгел.
Әмма нишләптер бер дә шат түгел әле, никтер. Рәвешләре. Тайга һәм тундра зонасында иң куркыныч җәнлек булып санала Росомаха. Менә ул. Менә бу әйберләрне татар музейларында күреп булмый, чөнки ул юк бездә. Булмаган. Ул көймә һәм балык тоту җиһазлары якутларда булган, татарларда булмаган, чөнки татарларны елга яннарыннан бит инде күчереп утыртканнар. Шуңа күрә зур балыкларны татарлар тотмаганда, тота да алмаган. Шуңа күрә балык тоту җиһазлары да юк, һәм мондай зур көймәләр дә юк. Бу әле бик зур түгел. Һәм тагын нәрсә юк? Ул ау тимергә бәйле ау кораллары. Монда халык ау белән яшәгән. Менә сез карасагыз, монда ниндидер сөңгеләр тимердән ясалган. Соңыннан менә мылтыклар. Якутиядә үзең генә киенеп йөрисең түгел, машинаңда киендерәсе. Менә шулай дип киендереп куялар машиналарны. Глушительгә шушындый учаксын өчен турбатырып калдыралар. Менә җылтып утыра бу кеше. Ни өчен икәнен әйтеп торасы юктыр инде. Салкын, чөнки. Абзалмый шахсан машинаңа. Это у нас Наташа. Теплое одеяло для машины. Или покрывало. Да. А почему Наташа? Не знаю, сразу так назвали ее. Ну, производитель. Она на синтепоне и довольно такое, ну, легкое она. Удобная. Зимой очень полезная вещь. Угу. Вот и все. Якутяне все пользуются этим. Потому что, ну, приехал утром на работу, укрыл машину, она может находиться в тепле за счет теплого мотора. Приехал на работу, закрыл. Потом приехал домой, закрыл, да? Да, приехал домой, тоже закрыл. Менә мин шушы кунакханәдә яшим. Тәгин дигән сүз, менә Тәгин ул. Принц инде, принц Дархан, Тархан. Ул якут халкын берләштергән шушы принц булган инде. 17нче гасырда ул яшәгән. Аның кайчан, ничек үлгәнме, вафат булганмы, һәлак булганмы, ул төгәл билгеле түгел. Якутск острогының нагытмасының башнясы бу яңартылган бина. Острог үзе 17нче гасырда биргә килгән руслар тарафыннан төзелә, казаклар. Якут халкы да җәлеп ителә инде аны төзергә бу нагытманы. Һәм бу нагытманың бер өлеше безнең көннәргә кадәр 2000нче елларга кадәр исән калган була. Якут җирләренең Рус дәүләте составына керүенә багышланган һәйкәл бу. Менә бу Якутск острогына нигез салган кеше булып санала инде. Стрелец Петр Бекетов. Инде әйткәнемчә 14нче гасырларда халык менә бу якут халкында төрки халык буларак формалаша диелгән инде. Һәм менә бу Якутский острогына нигез салына 1632 елда. Һәм бу Якутиянең Рус дәүләте составына кергән вакыты санала. Бу чаңгы, аучыларның чаңгысы һәм аның аскы ягында күрәсез мех. Ни өчен? Чөнки мәсәлән тауга менгәндә шуып менә, ә кирегә барганда бармый. Тауга менгәндә яхшы инде. Менә ул юкагирлар, менә кыз, егет, шушындай халык, алар менә хат язышканнар, графикалары булмаган халыкларның, ә хат язышканнар. Менә монда нәрсә язганнар дип уйлыйсыз? Мин бер нәрсә дә аңламадым. Мин аңлатып бирделәр.
Bu muhabbet xatı. Kız yaza yigitke. Kız икәнен ничек аңлашыламы? Менә уң яктагы уктан толым төшкән. Бу кыз икәне. Бу кыз яза. Бу кыз икәне аңлашыла шуңа күрә. Һәм кыз ягыннан менә егет ягына таба елан шикелле. Ул ихтибар кызык. Егеткә әйтә инде, мин сиңа гашыйк дип әйтү инде бу моның. Ул егет белән мөнәсәбәтләр төзергә тели. Егет, менә егет ягындагы сул яктагы уктан карагыз. Егетнең еланы сул якка таба киткән. Кыз егеткә карый, егет кызга карамый. Һәм менә кыз ягыннан егеткә таба горизонталь линияләр киткән. Ягъни кыз егет белән мөнәсәбәтләрне төзергә тели. Егет каршы вертикаль таяклар куя. Егет каршы кыз белән мөнәсәбәтләр карарга. Менә бу мамонт сөякләре. Мамонт шушы кадәр зурлыкта булган ди. Карасагыз. Менә аның монсы башы. Монда күп табалар инде аны, чөнки мәңгелек бозлыкта алар шулай килеп чыгалар яр буйларыннан. Һәм менә бу аның ашказан икән. Бу инде кипкән халәттә. Һәм карагыз ул нинди үләннәр ашаган. Гала дигән күренеш бу. Күктә 3 кояш. Кояш һәм бу бездә дә була торган хәл. Монда минем мәсәлән күргәнем юк. Монда 4 дә була дип сөйли менә Андрей. Аста һәм өстә дә була икән. 5 кояш булып чыга инде күктә бер юлы. Һәм менә шушы бизәк ул якутларның милли бизәкләрендә дә урын алган. Уртада кояш, ахырда гала кебек инде. Якутск шәһәре бу. Якутияның баш каласы. Бу тау башыннан, дөресрәге Сопка башыннан менә шушындыйрак Сопкалар янына урнашкан. Менә дә Боровой Матюшина җирле. Сәргәләх дип аталады ул. Анда җир урыннары 20 миллиондай. Шәһәрдә бер комнат, бер бүлмәле фатир 8 миллион дип менә. Коммуналь түләүләр монда югары икән. Безгә караганда. Вот мы ездили вот сюда, вот часа 3 мы ехали, это вот чуть дальше Покровска, мы доезжали до Махсолов, вот здесь тайгу ездили сюда, вот, да? Это вот мы ехали часа 3, да? Представляете, да, вот до Нерюнгри. Сколько часов ехать, там где ближайшие. А вот Венгрия находится дальше Нерюнгри, вот. Где находится ближайшая линия. Представляете, сюда ехать, тем более сейчас у нас еще и река идет, и застав идет, нету возможности машинам проехать, паромы не ходят. А сколько времени надо ехать, например, Нижнеколымске? Можно ли ехать? Только зимой. Только зимой можно по зимникам, и там приключения те еще. Туда ехать большие подготовленные машины, Уралы и так далее, с буржуйками. И обычно несколько машин сразу по одной не ездят. Это Бурга и так далее. Это целое дело. А летом только самолет. Только самолет. А вот здесь есть там необжитые места? Тут все необжитые места. Кроме вот населенных пунктов, которые есть. Все остальное тайга. Есть, наверное, места, где вообще нога человека ни разу в жизни не ступала. Это ужасная огромная территория. Представляете, там 6 или 7 Франций. Здесь вот, на карте почти Индия. Здесь проживает всего 1 миллион человек, чуть меньше. Саха ресторанына кергәндә буз белән каршы алалар менә. Чәкчәк белән түгел, ипи туз белән түгел, менә буз белән. Нишләп буз? Чөнки буз монда махсус әзерләнә, кышка запас шикелле итеп елгага барып, менә нәкъ шушы вакытларда кисеп алып кайталар. Һәм су буларак кулланыла инде. Чөнки суны саклау, ташу кыен, ә бузны ташып була. Шулай утын әзерләгән шикелле әзерләп куялар ди ул. Һәм өйгә алып кереп әртәләр дә кулланалар. Һәм шулай ук монда буз ул чиста су чыганагы. Дөнья халыклары яши торган чум, эвенклар, ул ике төрле була икән. Менә берсе монсы булан тиресеннән, кышкы җылы вариант дип әйтик инде. Менә булан тиресе. Һәм җәйге вариант монсы кайын тузыннан. Карагыз әле кайын тузы бу. Исселекне уздырмас өчен, чөнки бик иссе була ди. Идәнгә җәелгән
аю терisi, шулай ук булан терisi de жейіле екен инде. Hem ol konus formasında hem menamında tütün çıkartırgan urun bulaydı indi. Çünkü urtağa uşak yağalar. Onda uşak yağalar hem şuşunda yaşaganlar indi. Mesela şananın tüp şortu ol jingil bulurga tiyiştiydiler. Buna miyana көтеріп baradım. Kişkine de jingil deb ayta turgan tugul. Boshqacha mumkin de tuguldir indi. Hammanda bir nindi metal da bir narsa da yo'q. Eterbes degan oyoq kiyimi bo'lsa, evenlarning bola kiyimi bulon terisinden qorda botmaydi bu. Shuni kishkini kiyganlar. Bunsa qizlarniki cho'nqirol bezalgan. Sho'qlari, sheshaklari, sho'qlari bor. Ham turli bezaklar tushirilgan va oyoq kiyimi bo'lsa. Hozirgi vaqtda bunday yurtlar qo'llanilmaydi deb o'ylaysizdir, ammo ko'chma xalqlar buni qo'llanadi hozirgi vaqtda da. Ammo biroz o'zgargan. Buning o'rnina, masalan, bulon o'rnina endi yashqina qo'llanalardi. Hozirgi materiallarni sintipondagi ham suv o'tkazmay turgan butun materiallarni жылы bo'lsin uchun bulon terisini tugul endi. Ammo ko'chma shu bulon asrovchilar elida shulay yashay ekan. Mana o'rnida endi buron masalan qo'llaniladi. Oyoq kiyimlar o'rnida da, eterbes o'rnida da hozirgi oyoq kiyimlari qo'llaniladi. Ammo baribir qo'llanalar. Shulayda evenliklar hozir endi ko'proq shaharlarga ko'chinib o'tgandek, ham shul shaharga ko'chinu bilan birga ularning tillarida yo'qolar ekan. Chunki kun ko'rishda qo'llaniladigan so'zlar qo'llanmay boshlaylar. Как скажем, брюки, да, но они изготовлены из натуральной кожи. Как будет брюки? Тиристан. Ага, тиристан. Одежда очень легкая, да, не пропускает холод, и в жару в ней не жарко. И, ну, раньше и тканей не было, да, материала не было, и народные мастерицы, ну, каждая хозяйка, вот они из подручных материалов, из того, что добывали мужчины, они изготавливали, ну, для своего быта, хозяйства, все, что им нужно. Саха якут халкының милли ризыклары бу индигирка деп атала. Бу тоңдырылган шир балыгы. Анда бүтән бер нәрсә дә юк, тәмләткечләр һәм менә суган, үлән һәм шушы шир балыгы тоңдырылган. Монса саламат дигән әйбер. Бездә сәламәт дигән шикелле бит инде май һәм он. Бу күпмедер дәрәҗәдә шундый тылсымлы дип әйткән шикелле инде ризык санала, чөнки ул бик нык туклыклы, бик тиз әзерләнә. Якут ризыклары балар барысы да тиз әзерләнә, чөнки кешенең монда теге аш кешенең тиз озаклап, анда теге сәгатьләр буена гөбәдия пешерергә вакыты юк. Туктады һәм тиз генә ашарга көч кертергә кирәк. Бу бик шулай көч кертә торган ризык һәм май. Һәм менә бу балык шир, нельма балыгы бу, әйме? Это шир? Нельма балыгы, ансы шир икән, менә бу нельма балыгы. Балыктан бик күп ризыклар эшләнелә милли кухняда. Һәм булан ите, һәм тай ите. Тәвкка дип әйтелгән. Бусы якут ипи бүтән җирдәге шикелле. Бу ишемлек брусника, нарат җиләгеннән. Нарат җиләген Кызыл отон. Кызыл отон. Кызыл отон, красная ягода. Кызыл җиләк дип тәрҗемә ителә. Нарат җиләге булган гайны брусника. Моны бик күп итеп әзерләп куялар ди. Лена Торфлотның кассасы ачык яр буенда. Мин күрдем дә гаҗәпкә калдым икән. Нинди бу вакытта касса ачык икән инде. Бу бит инде хәзер кускаткан. Гаҗәп дип уйлаган идем. Шуны яр буенда күреп алдым, менә шуны җәй таптылар. Митә күлин. Кем соң син әйтәм? Кайсыягыңнан киләсе соң сиңа? Карап дисәң карап түгел. Буран дисәң буран түгел. Гаҗәп.
деп ойлаймын. Қойып Әжәп болды бұл миға. Миға мұны әйттілер, бұл Хивус деп аталған транспорт чарасы екен. Міне, бұз қатқаш. Әмі әлі бекітнақ болмаған вақытта бұз. Ол елға бойынша кішілердің ташы екен. Мұға тезірегін сөзде жоқ. Якутияның түп үш символы міне мұнда қойылған. Ортада сәрге, ол атпай литрған бағана енді, мұнысын бриллиант сәрге деп атағандар. Бұл Якутияның бренді болып санала. Бренді боларақ қойылған. Әм сол яқта хумус, міне бұл. Бойында қубыз. Ойын құралы енді, білесіз. Біз қубыз деп айтабыз. Әм мұнсы чорок, қымыз ішетірған сауыт. Міне бұлар үшісі де көп мүдір дәрежеде тігі сакрал деп айтегенде символдар санала Якутияның, Саха халқының. Міне бұл Россияның картасы, әміне бұл зәңгерге бұйалған орындар, жер астында шошы мәңгілік туң болған орындар. Міне сіз қарағыз көп бір жер. Мұнда Якутия мұнда тулсынша шошы бұзылық жер астында. Міне бұл мәңгілік бұзылық. Әм шоңа көре мұнда шошындай яқшы деп айтегенде шәп холодильник болғанға көре суытқыш әйбәт жер астындағы мұнда шошы мамонтлар бетінде сақланып қалған. Әлі міне көптен төгілгені мұнда университет ғалимдері тапқандар, аны турында фильмдер түсіргендер. Мамонттың хәтті итлері сақланып қалған, һәм қонағып тұра хәтті шул дәрежеде сақланған. Якут халқы легендасы бойынша қышына алып келе екен Шысхан деп аталған үгіз, ол бик қорқыныш үгіз етіп суретлене. Һәм шошы үгіз бір вақытна Шолбан деп аталған қызға ғашық бола. Бұл екі ғашық көкке көтеріле башлайлар. Һәм көкке көтерілгеш, қияшқа яқынайып бұл әри башлай. Шысхан аның башта бір мүгізі түшіп кете, анасын екінші мүгізі түшіп кете. Ол өзінің сүйгеніне мен қайтарман деп, біз қауышарбыз деп қышқырып үлгіре. Шолбан көктегі йылдызға әйлене, ертеңгі йылдызға әйлене. Шысхан ол еғылып түші, һәм екінші елні, ол ел сайын октябрь айында, шушы вақытта қыш башлана, енді Якутияда қабат әйленіп қайта. Ирактан, Дүнияқ бұз океанынан шунда яши деп суретлене енді міне бұл Шысхан. Һәм әйленіп қайта да енді, ол қабат көтеріле, һәм қабат аның шулай әриде енді, ол башта бір мүгізе, аннан екінші мүгізе ол қабат еғылып күші яз жетеді болып санала енді. Мұнда татар халқының легендалары, риваятлары білән нендей ортақлық бар. Белгілі ол Шолбан. Ол бекінде бізде Шолпан йылдыз. Ертеңгі йылдыз. Ол бекінде бізде де Шолпан йылдыз деп атала. Аларда әйтілішігіне екінші Шолбан. Мұндай Шолпан. Міне шошындай қызықлы легенда һәм қызықлық ортақлық. Міне бұл Якут халқының ышануларын көрсеткен символик шундай бір әйбір. Якут халқының көзаллаулары бойынша дүния үш өліштен тұра. Ол юғары дүния, якутшайда йөхе дойду, орта дүния, ұрты дойду, һәм түбен дүния. Якутшасы аллара дойду. Міне шушы дүнияның ортасында тұра енді изге бір ағаш, ол ағал лук мас деп атала. Аның тамырлары түбен дүнияға кете. Онда нашар кішілер яши енді түбен дүнияда. Ағаш үзе яши орта дүнияда, анда кішілер яши. Әміне аның бұтақлары үске көкке юнәлген бетінде. Анда енді шушы иелер, аллалар яши. Якут халқы, Саха халқын шанулары бойынша ең әхемиятлі ие ол Аан Аллахчы Хотун, ол жерінің құжасы. Мұнда бір таныш сөз бар енді Хотун. Бізде Хотун бетінде, русшасына хозяйка земли деп айталар. Жерінің құжасы, құжабикесі.
Ул менә шушы изге агачта яши. Менә ул монда сүрәтләнгән. Якут халкының күзаллаулары буенча менә бу түбән дөнья, начар кешеләр монда абагы дип атыйлар инде алар аны. Якутлар аларның менә шушы начар кешеләрнең башында тора Арсан Дуалай. Алар кешеләргә менә төрле ширләр, начар әйберләр китерүчеләр инде. Алар фикеренчә. Менә монысы Арсан Дуалай. Һәм менә кешеләр шушы шаманнар ярдәмендә инде шушы начар кешеләргә каршы көрәшәләр. Мәсәлән, дип санала инде. Шаман нәрсә эшли дигәндә, шаман башта ачыклый, мәсәлән, кешегә теге ширне, мәсәлән, кайсысы җибәргән, монсымы, монысымы башта ачыклый, менә кайсы кеше җибәргәнен, һәм шуның белән көрәшкә керешә. Яки мәсәлән, берәр гаиләдә бала юк икән, бу урлаганмы баланы, яки анда бу урлаганмы ул баланы гаиләдән, һәм аның белән сугыша башлый. Шуңа күрә дә шаманның теге кырыйдан карап торганда инде кыланмышлары дип әйтим инде күпмедер дәрәҗәдә ул сугышканны хәтерләтә. Монысы инде якутлар өчен иң кирәкле дип әйтим инде ияләрнең берсе ул Баянай. Ул аучылык иясе, орманнарның хуҗасы. Ул шулай дип санала инде, ул тиен яки анда башка ниндидер борсак машында рәвешендә кешеләргә күренеп талырга мөмкин. Менә монда тиен ясалган, шуңа күрә һәм кешеләргә ул күрсәтә. Менә монда бу урында теге аучылык белән шөгыльләнергә дип кешене алып барырга мөмкин инде. Менә ниндидер урынга, теге кирәкле, файдалы урынга. Шуңа күрә кешеләр урманга килүгә теге ниндидер ритуал башкаралар инде, аңа ниндидер теге корбан итәләр, шарына бирәләр, аның күңелен күрәләр дип әйтик инде. Ансыз ярамый булып санала. Якутиядә җир астында мәңгелек туң, аның өске ягы гына җиби. Аста ул мәңгелек туң хөкем сөрә, анда җир асты каткан менә шушындай бозлык. Һәм Якутск янында бер сопкаган, içine казып кергәннәр дә мәгъәр әйтеп, шунда мәңгелек туң патшалыгы ясаганнар. Монда шушындай төрле буздан сүрәтләр ясасыннар, ясап куйганнар. Һәм алар еллар буена тора инде. Алар ул эрми. Монда аеруча кызык инде җәй көне килүе, чөнки анда урамда 30 градус эссе булырга мөмкин. Син монда киләсең, ә монда суык 25 градус. Хәзер алай теге тәэсирле түгел, әмма бар кызык инде менә. Мәңгелек холодильник җир астында. Арчи диете, арчи йорты. Бу якутларның мәҗүсилек генә багышланган храм. Арчының йорты инде бу. Менә өстендә шундый символлар, мәҗүсилек символлары. Менә бу сүзнең якут телендә нәрсә аңлатканын бернәчектә белә алмассыздыр. Нәрсә бу? Жокускай дип укылау. Чынлыкта ул якутск дигән сүз. Менә якут теленең шундый үзенчәлеге бар. Алар рус сүзләрен әле хәзердә менә бездә алганнар бит инде. Бревноны бүрәнә дип. Якут теленең кагыйдәләрен исәпкә алып кабул итәләр һәм кеше рус сүзләрен әйтсә дә, якут рус сүзләрен әйтсә дә, без аны русча катыштырып сөйләшкән дип аңламыйбыз да. Мәсәлән, алар әйтәләр инде. Бахалыста. Пожалуйста дигән сүз инде. Мәсәлән, понедельник, понедельник. Здорово, здорово дигән сүз. Брасты, простите. Һәм менә безнең телебездә рус сүзләре чиста килешкерә. Якут теленә менә керә. Шушы, ну бу сүз якутск сүзе күптән кергән инде ул телгә. Менә хәзерге сүзләрендә алар шулай итеп теге якут теленең кагыйдәләрен исәпкә алып, андагы теге ирен гармониясе дигән кагыйдәләрне
бізде сингармонизм дейді, аларда ирин гармониясы да бар. Менә шуларны исәпкә алып кабул итәләр дә. Кеше рус сүзләрен катыштырып сөйләде. Син аның рус сүзләрен катыштырып сөйләгәнен бөтенләй аңламыйсың. Да, барда. Да, бери видео, не ходи. А? Дара. Дара. Раскрыли диста Белюлу танкал Константина Баска. Диста. Он без раз там. Ayağım. Keda hicaretim. Ayağım onu seren. Raskene ister hafta istimini de dütten cere mekanı buluttan Prokopyev ayağı. Munha деп аталған мұз астынан жетмей жіберіп балықтан соң якутлар, якут егетлері күрешелер, хапсагай деп атала якут күреше. Күрештің асалашында кім бір қойсы жері білен болса да аяғынан башқа жерге тие, шол жеңілген бик жайлы. Күреш қағиясы шынды жайлы. Кім жерге бірінші болып тие, шол жеңілген. Неше кетіп болса да яғырға керек. Соғырға ғына яғалмай. Соғырға қаминде тіге киберге яғалмай. Кішіге. Күрешіңді бұл. Якутия. Сопкалар. Лена елғасы. Тайга. Исіз-шексіз. Елғалар, көллер. Мен Новосибирск аэропортында қайту жолында һәм менен сұрағаннар вақыт айырмасы турында иеленуі шитенме деп мен вақыт айырмасы турында айтмақшы болам. Дұрыстан иеленуі бик шитен, анда барғанда иеленуі шитен. Анда вақыт айырмасы 6 сағат қосыла деп әйтегенде. Мәсәлән, Казаннан китәсең сағат 14-тән ишәдә көндүзге 2-дә инде самолет, Новосибирскидан самолет белән Якутскка очасың. Һәм барып җитәсең Казан вакыты буенча 23-тә нишәдәдер инде. Төнне инде булып чыга инде. Төнге 11-дән соң барып җитәсең. Ә ул аларда сәгать 5 тулып киткәч барып җитәсең. Һәм аланда барып шәһәргә килеп җитәсең, урнашасың. Сәгать 6, ә безнеңчә төнге 00 сәгать төн уртасы. Һәм инде теге эш вакыты дип әйтик инде, эшлекле көн. Сәгать 9-да башлана бит инде. 6 сәгать, ә бу Казанда төнге 3. Йокының иң тәмле вакыты әндә эш башлана. Һәм эшлисең инде син теге йоклыйсы вакытта. Һәм төнге көндүзге 15:00 сәгать мәсәлән инде дип күз алдына китәк инде. Көндүзге 3 Якутскида. Теге көн буе син эшләп бетердең. Әле сәгать 9 гына. Без әле теге эшкә бара торган гына вакыт. Ә инде кичке 6, андагы 18:00 бездәге көндүзге 12. Шулай итеп теге шулай килеп чыга, теге син соңга калып эшләгән шикелле соң инде син йокы вакытында эшлисең, эш вакытында теге йокларга тиеш булып чыгасың. Бүтән кеше эшләп йөргәндә син йокың килә кебек инде. Ияләнүе шитен. Менә бер атна буе теге инде ияләнеп беттем генә дигәндә, инде хәзер кайтырга кирәк булып чыкты. Хәзер әмма бу якка кайтканда ияләнүе бик җиңел. Чөнки сиңа гомер өстәле шикелле. Бу шулкадәр кызык. Мәсәлән, мин билеттан карап әйтим. Якутскидан мәсәлән төнге иртәнге сәгать 6:30 минутта самолет оча. Бу безнеңчә инде төнге 1-нче ярты. Новосибирскидан самолет оча Казанга 13:50-дә. Монда да вакыт айырмасы бит инде. 13:50-дә ул вакыт буенча Казанга самолет оча, ә килеп җитә 13:25-кә.
13:50-дә ұшып китә, 13:25-ке вакытны, теге 25 минут самолет ұшқан вакытта юкка чыга, әле 25 минут синең запаста барлыкка килә. Синең монда кайткан вакытта 6 сәгать көндез теге өстөлгән төсле. Менә минем Шитадан ұшканым булды. Ул тагын да кызыграк. Анда туры рейс иде Мәскәүгә Шитадан. Анда сәгать 9-да ұшып китәсең Шитадан, сәгать 9-да. Һәм Мәскәүдә 9-га килеп җитәсең. Шухал рәхәт менә, гомер өстәлгән кебек инде сиңа, вакыт өстәлгән кебек.